Күпернең халыклар бердәмлеге көндә ачылуы төрле милләт халыкларын берләштерү символы да. Рушшуган авыл җирлеге кунакчыллыгы белән үрнәк. Биредә яшәүчеләр һәр чорада актив һәм бердәм. Бу күпернең элек тә бар иде. Ләкин беренче ел инде күпер ватылды, аны ремонтларга кирәк иде. Бу әйбергә инде бик озак көтелгән вакыйга бу. Акның теге ягында җиләкләр бик күп, гөмбәләр җыярга мөмкинлек бар, кешеләргә печән чабарга мөмкинлек бар. Рушшуган, Тацмыловка, Русмыловка, Островка авылларын берләштерүче Рушшуган авыл җирлегендә 3 авыл, Ыкы елгасының бер ягында, Җирлек үзәге елганың икенче ягында урнашкан. Күпер булгач, авыллар арасы якыная димәк. Спасибо тем людям, которые восстановили этот мост. Спасибо нашему главе самоуправления Альбине Юнутовне Басориной за ее настойчивость, за ее такое дело, что люди довольны тем, что мост построен, и можно будет перебраться на ту сторону Ика. Җәй дәвамында төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе күперне төзекләндерү яңарту эшен алып барды. Күперне төзекләндерү халыклар дуслыгының, бердәмлегенең матур үрнәге. Бу җирлеккә ул һичшиксез файда китерәчәк. Күрше авылларда яшәүче туганнарга, дусларга бару өчен хәзер чакрымнар киртә була алмый ди җирлек халкы. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.